Игътибар, игътибар! Иң акыллы, белемле һәм кызыксынучан укучыларны экраннар янына чакырабыз. Камера каршында безнең бик акыллы Рәмис һәм бик кызыксынучан Зилә утыра. Бүген аларга каршы мин Маэмай уйнаячакмын. Хәерле көннәр! Хәерле көн! Бик куркыттым ахрысы. Җитди башлау белән сезне әйдәгез кәефләр күтәренке булсын. Күңелле уеныбызны башлыйбыз. Зилә, синең белән танышыйк әле иң элек. Минем исемем Шәрифиева Зилә. Мин 180 нче полилингваль гимназиядә укыйм, җиденче Б сыйныфында. Җыр белән һәм бию белән шөгыльләнәм. Яраткан дәрес, тарих, физкультура һәм математика. Киләчәктә археолог буласым килә. Менә бит нинди кызыклы һөнәр сайлаган үзенә Зилә. Яхшы, без сиңа уңышлар телибез. Рамиз белән дә танышыйк. Минем исемем Насибов Рамиз. Мин укыйм 180 нче күп профильле полилингваль гимназиясендә 7 сыйныфта. Мин яратам уйнарга футбол. Мин йөрим дзюдога. Менә бит, чын спортчы икән безнең Рамис алайса. Бүген мин сезнең һәр кайсыгызны да уңышлар телим. Кайсыгыз җиңеп чыгасын, тапшыру ахырында белербез. Сез уенны башларга әзерме? Әйе. Киттек алайса, башлыйбыз. Тапшыруыбызның беренче турын башларга вакыт җитте. Бу турда инде без сезнең белән сорауларга җаваплар алачакбыз. Кагыйдәләрне искә төшерәм. Беренче турда барлыгы өч сорау әзерләнгән, һәркайсына җавап варианты бар. Сезгә шул җавап вариантлары арасыннан берсен сайлап алырга кирәк булачак. Балларны үзегез беләсез, үзегез куясыз, нольдән алып унга кадәр сайлау мөмкинлеге бар. Әгәр дә инде сезнең җавабыгыз дөрес була икән, балл сезнең исәбегезгә була. Юк икән инде, балл гомуми исәптән алына, хәтта минуска да китергә була. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Ильяска бераз гына елмайдык. Күтәренке кәефтә беренче сорауга күчәбез. Рәвешләр кайсы җөмлә кисәкләре була ала? Дип яңгырый безнең беренче соравыбыз һәм бу сорауга беренче булып Зилә син җавап бирерсең, яме? Ничә балл белән бәялисең? Югары баллдан башладык. Рамис, ә син? 7. Рамис 7 балл куям ди. Беренче төркем ия хәбәр, икенчесе хәл аергыч тәмамлык, өченче төркем тәмамлык хәл, дүртенче төркем хәл хәбәр аергыч һәм бишенче төркем ия аергыч хәбәр. Рәвешләр кайсы җөмлә кисәкләре була ала? Зилә, син җавап бирергә әзерме? Рәвеш, хәл, хәбәр аергыч булып килә. Зиләнең җавабын кабул иттем, Рамиз. Рәвеш җөмләдә хәл һәм хәбәр аергыч була. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Җөмләдә рәвеш чыннан да хәл, хәбәр аергыч булып килә. Афәрин, икенче сорауга күчәбез. Туры почмаклыкның периметры кайсы формула буенча табыла? Геометриядән бу сорау булыр. Рамиз, син беренче җавап бирерсең. Туры почмак. Ничә балл белән бәялисең? Җавапны соңрак бирәсең. 5. 5 балл куябыз, Рамиз. Зилә? 10. Зилә 10 балл куя. Зилә җавапны белә ахрысы. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. П тигез 3 тапкыр А, П тигез 2 тапкыр А кушам 2 тапкыр Б, С тигез А тапкыр Б, П тигез А кушам Б кушам С, В тигез А тапкыр Б тапкыр С. Пи тигез була 2 тапкырлана А плюс Б. Яхшы, кабул иттем, Зилә. Мин шулай ук икенчесен сайлыйм. Икенче вариантны сайлыйсыз. Туры почмакның периметрын башка ысул белән дә табарга була. Сез әйткәнчә, аның чиктәш якларының озынлыкларын кушарга һәм суммасын икегә тапкырларга була. Бу очракта сез бик дөрес җавап бирдегез. Мексика култыгыннан агып чыга торган сулар белән Африка ярларыннан җил куып китергән сулар белән кушылудан барлыкка килгән агым. Бу агымны сезгә атарга кирәк булачак. Бу сорауга беренче булып Зилә син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Югары балл куя. Зилә, курыкмыйсыңмы авыр сораудан? Юк. Яхшы. Рамиз? Ун. Рамиз 10 балл куя. Киттек, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, бу агым нинди агым? Лабрадор агымы, Канар агымы, Перу агымы, Гольфстрим агымы, Төньяк Атлантик агым. Һәм Зилә, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Мин уйлыйм, Гольфстрим агымы. Гольфстрим агымы дип саный Зилә. Рәмис, синең җавабың? Гольфстрим. Гольфстрим агымы дип саный. Ә хәзер әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Сез әйткән Гольфстрим агымының озынлыгы 3000 километр, киңлеге йөзләрчә километрны тәшкил итә һәм аның тизлеге сәгатенә 10 километр була. Гольфстрим секунд саен уртача 75 миллион тонна су күчерә һәм сез бик дөрес җавап бирдегез, бу чыннан да Гольфстрим агымы була. Шулай итеп без беренче турыбызга йомгак ясыйбыз. 22-гә 28 исәбе белән беренче турыбызны төгәллибез. Балалар, кызлар, мәктәптә укулар ничек бара? Әйбәт. Икелеләр алырга өлгердегезме әле? Юк. Юк, сезгә икеле куймыйлар? Юк. Яхшы, хәзер инде без сезнең икенче турда татар телен дәресендә укуыгызны тикшерербез. Татар теле дәресе яратасызмы? Әйе. Алайса, әйдәгез, бүген без сезнең татар теленнән белемнәрегезне тикшерербез. Төгәлрәк әйтсәк, сыйфатларны дәрәҗәләре арта бару тәртибенә тезербез, яме? Сыйфат темасын яхшы беләсезме? Әйе. Алайса, бу тур сезгә җиңел булыр дип уйлыйм. Әйдәгез, киттек. Менә сезгә җавап вариантлары. Дөм караңгы иң акыллы, җылы матур, яшькелт алсу, кызылрак, чистарак. Сезгә һәр дәрәҗәгә икешәр сүз китерелгән, яме? Игътибар белән карагыз һәм биремне беренче булып Рамис үтәячәк. Яшькелт алсу, җылы матур, кызылрак, чистарак, дөм караңгы, иң акыллы. Яхшы, Рамисның җавабын кабул иттек. Зилә, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз. Яшькелт алсу, җылы матур, кызылрак, чистарак, дөм караңгы, иң акыллы. Афәрин, икегез дә бик дөрес җавап бирдегез. Чыннан да, кимлек дәрәҗәсендә безнең яшькелт алсу дигән сүзләр булачак. Гади дәрәҗәдә җылы, матур, чагыштыру дәрәҗәсеннән кызылрак, чистарак, һәм инде артыклык дәрәҗәсендә иң соңгы баскычка куярга кирәк иде дөм караңгы, иң акыллы дигән сүзләрне. Шуның белән без ике турга йомгак ясыйбыз. Шаян ТВ каналында Акыл баты тапшыруы дәвам итә. Рәмис һәм Зиләгә әзерләнгән сорауларыбыз әле бар. Шуңа күрә әйдәгез тизрәк өченче турыбызга күчик. Бу турда без сезнең белән артык җавап вариантын сайлаячакбыз. Яме, игътибарлы булыгыз, бу турда катнашучылар бик еш кына ялгыш җаваплар бирә. Шуңа күрә сезгә игътибарлы булырга киңәш итәм. Кагыйдәләргә килсәк, алар нәкъ беренче турдагы кебек. Дөрес җавапка сезгә балл үзегезгә була. Әгәр дә инде ялгыш җавап бирәсез икән, хаталы була икән, балл сезнең исәптән алына. Искәртеп узам, без сезнең белән артык җавап варианты сайлыйбыз. Беренче биремне укыйм. Сез әзерме? Әзер. Димәк, беренче биремебез драматурглар. Драматургларга тукталырбыз. Бу биремне беренче булып Зилә син башкарырсың. Ничә балл куясың? Татар. 6 балл куя. Зилә, Рамис, ә син? 5. 5 баллны Рамисга язабыз. Ә хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, Галиәсгар Камал, Кәрим Тинчурин, Галимҗан Ибраһимов, Әхмәт Фәйзи, Шәриф Камал. Зилә, син җавап бирергә әзерме? Әзер. Мин уйлыйм, Әхмәт Фәйзи. Әхмәт Фәйзи драма әсәре язмаган дисең. Яхшы. Дәвам итәбез. Рамис, синең җавабыңны көтәбез. Әхмәт Фәйзи. Әхмәт Фәйзи дип саный Рамис да. Ләкин Әхмәт Фәйзи безнең драма әсәрләре язган, ул драматург. Ә дөрес җавап бу авторлар арасында Галимҗан Ибраһимов драма әсәрләре түгел, ә чәчмә әсәрләре язган. Исегездә калдырыгыз моны, яме? Кызганыч, без инде сездән балларны алырга тиеш булабыз, ләкин кәефегезне төшермәгез, әле сезнең исәптә күп кенә балл калды. Шуңа күрә әйдәгез икенче сорауга тизрәк күчик. Ракеткалы спорт уеннары дип яңгырый безнең киләсе соравыбыз. Э, бу сорауга беренче булып инде чын спортчы Рамис җавап бирер. Ничә балл куясың? Алты. 6 балл. Яхшы, Зилә. 4 балл. Зилә нигәдер 4 кенә балл куя, тагын балл югалтырга куркасың әллә? Әйе. Курыкмам. Дөрес итеп җавап бирергә кирәк. Димәк, җавап вариантлары: ракеткалы спорт уеннары, бадминтон, өстәл теннисы, пинг-понг, гольф, сквош. Гольф ракетка белән уйный алмый. Яхшы, кабул иттем. Мин дә уйлыйм гольф дип. Гольф дип уйлыйсың. Ә гольф нәрсә белән уйный аласың алайса, сезнеңчә? Клюшка белән. Клюшка шәкәр белән. Дөрес. Бу сорауга дөрес җавап бирдегез, афәрин. Димәк, соңгы сорауга күчәбез. Сөйрәлүчеләр классына керүчеләр. Бу сорауга беренче булып чират буенча Зилә, син җавап бирәчәксең. Ничә балл куясың? 9. 9 баллны сиңа яздык. Рамис, син? 10. 10 балл куябыз сиңа. Ә хәзер әйдә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Крокодил, диңгез ташбакасы, морж, елан, кәлтә. Минемчә, морж сөйрәлүчеләр классына керми. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Рамис, ә син ничек уйлыйсың? Морж. Морж дип уйлый Рамис да. Зилә нәрсә әйтә, шуның белән килешә Рамис. Шулаймы? Яхшы, һәм сез дөрес уйлыйсыз, чыннан да морж сөйрәлүчеләр классына керми, ул имезүче хайван. Афәрин, шуның белән без сезнең белән өч турга йомгак ясыйбыз. Бер генә сорауда без сезнең белән ялгыштык, ә менә дүртенче тур нинди нәтиҗәләр күрсәтер, бераз соңрак белербез. Балалар, кызлар, без сезнең белән уенны тәмамлауга таба барабыз. Һәм инде сезгә хәзер дүртенче турны тәкъдим итәм. Бу турда сезгә унар сорау әзерләнгән. Хәзер инде сезгә тагын да игътибарлырак булырга кирәк, чөнки сорауларга җаваплар юк. Сез үзегез җавап бирәчәксез. Һәр кайсыгыз да аерым-аерым уйныйбыз. Килештекме? Килештек. Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә бер балл өстәләчәк. Әлегә Зилә алда бара, шуңа күрә синнән башларбыз, яме? Зилә, син математика һәм физкультураны яратам дидең бит. Әйе. Нәрсә сиңа кызык син математика? Математика миңа җиңел, җиңелрәк, шуңа күрә мин аны яратам. Һәм син шулай ук тарихны бик яратам дигән идең, анысы инде нинди сәбәпләр аркасында? Мин тарихны яратам, чөнки күбрәк беләсе килә нәрсә булганын. Тарихта нәрсә булган? Ярый, менә бүген тарихка кереп калырсың инде син дә. Алхан Бабин тапшыруының катнашучысы буларак. Һәм хәзер мин сиңа 10 сорау тәкъдим итәм, аларга тиз арада җавап бир. Уңышлар, киттек. Хыял сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Хыял. Исем. Дөрес. Ул радиодан сөйли. Радиода алып баручы. Икенче төрле. Бер, ике, өч. Диктор була бу. Өченче сорау. Кура җиләге нинди төстә? Кура җиләге нинди төстә? Бер. Алсу. 29-га 7-не кушкач ничә була? 29 плюс 7. 36. Дөрес. Тигез янына өчпочмакның ничә почмагы бар? 3. Дөрес. Былтыр сүзенең синонимы. Былтыр. Былтыр булды бу хәл. Былтыр сүзенең синонимы. Үткән ел яки узган ел. Мәкальне дәвам ит, Зилә. Батыр яуда сыналыр. Яки беленер, дөрес. Сигезенче сорауга күчәбез. Биология факультетының кыскартылма варианты. Биофак. Дөрес. Табышмакка җавап кирәк. Кич булганда күренер, таң булдымы күмелер. Ай. Тагын берсе. Йолдыз. Дөрес. Йолдызны кабул итәбез. Гына, генә, кына, кенә болар. Кисәкчәләр. Дөрес. Син әзерме? Әйе. Киттек. 15 сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Сан. Дәвам итәбез. Ул кешеләрне дәвалый. Һөнәр иясе. Табиб. Дөрес. Шомырт нинди төстә? Кара. Кара төстә, дөрес. 18-гә 6-ны кушкач ничә була? 18 плюс 6. 24. Дөрес. Квадратның ничә почмагы бар? 4. 4 почмагы бар, дөрес. Зур сүзенең синонимы? Олы. Дөрес, дәвам ит мәкальне. Хәзер дәвам итәбез. Кош канаты белән ир Кош канаты белән ир аты белән булырга тиеш икән. Дәвам итәбез. Бәйсез дәүләтләр берлегенең кыскартылма варианты. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге. Киләсе сорауга күчәбез. Табышмакка җавап кирәк. Ак ашъяулык таптык, җир өстенә яптык. Кар. Дөрес, кар булдымы һәм соңгы сорау. Ләкин, әмма, бәлки болар Теркәгеч. Дөрес. Шаян ТВ каналында чыгучы интеллектуаль тапшырулар берничә һәм аның берсе Акыл Батыл. Бүген э, бу тапшыруда Рамис һәм Зилә үз белемнәрен сынады. Әгәр дә сез дә үз белемегезне сынарга телисез икән, безнең тапшыруга рәхим итегез. Егетләр, кызлар, сезгә уен ошадымы? Әйе. Ошады. Үзегездән канәгать калдыгызмы? Әйе. Әйе. Үпкәләүләр юкмы? Юк. Алайса бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, бәлки кем белә бит, киләсе турларда без сезнең белән янәдән очрашырбыз. Ә монысын инде без берничә уеннан соң белербез. Бүгенгә саубуллашабыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Мин башта курыккан идем, аннары соң үземне җыйдым да өйрәнә, ну, бөтенесен кабатлый өйрәнә башлаган идем.